Ederiz kızlar zişya boyu şırın çırın. Ederiz. Jırlılarda gürliler biz aşıyız zişyenin boyları. Boylar balı şerdiler bilsinler. Demliler de tatlılar biz sileşik zişyenin boyları. Doğanları kirgenler bilsinler. Kızlar siz qaysı yaqdan keldiniz? Zeytibelinden kildik biz. Türlü oğullardan bulabız biz. Nindi avullardan jildiniz? Deneş oğulundan bulam. Oqsar avulundan. Qorman. Bigiş oğulundan bulabız. Bigişten. Tülen Bigiş oğulundan. Ahmet, Kadir, Bağraş. Tabii ki Zeyn demelim. Hem bütünümüz birleşip zişya boyu degan ansambl bulabız biz. Uyuştuk. Көрәм сез шуны хәтле тәмле ризыклар алып килгәнсез. Бу нинди хөрмәткә әзерләнде? Hukru beyreme ciddi bit kızlar. Samavarları kuyrular, mini koynarlar zişenin boyları. Kümerlerin sordumlar giderek. Yürüyen yollarımda Zirgesigen zişenin boyları. Huday bilsin sizlerge isenlik. Мен өзім искі зейден, біздің менің мама білән папа өзлері енді Крешін ауылларынан Уртапен әші, папам енді Мартыш деген Нижнекамский районынан. Ол енді ол ауыл қазір жоқ. Ашығып келдік енді, шундай жиылып, неше күн аңа әзірленіп, шундай, как әйтергә енді даже әйтіп Ашкынып килгәнсез. Менә күрәм бу үзәкнең җитәкчесе дә таныштырсагыз иде үзегез белән. Bu bizning Jirshi JK yurti deymiz biz. Центр культуры имени Якова Емельянова, менә җитәкчесе Людмила Даниловна Белоусова. Менә бүген бездә Зей керәшеннәре айлыгының ачылу көне. Шуңа күрә безнең менә шушы кичкенә генә музейыбызда Зей керәшеннәренең культурасы күргәзмәсе оештырылган. Монда төрле авыллардан, Зей шәһәренең төрле авылларыннан җыелган уникаль әйберләр. Экспонатлар. Экспонатлар. Менә минем үземне иң сокландырганы, иң гаҗәпләндергәне менә бу баш киеме. Сүрәкәш бөлүе. Бу сүрәкә. Бу сүрәкә ничәнче елга карый, ничәнче гасырга? Менә моны карыйк әле, Сорсыз Баграш 1920 ел дигән. Бездә менә Зейлер алар бүген 6нчы район. Бездә инде 5 район булып китте. Бер районнан да менә мондый уникаль баш киеме бездә булмады. Чөнки алар сокланмаган. Алар юк. Менә бу көмеш җепләр белән көмешчеләр тарафыннан чигелгән кыйммәтле баш киеме. Аны әбиләр гомер буе саклаганнар. Һәм улар берәү генә түгел, улар менә монда бүген икене безгә тәкъдим иткәннәр. Ә менә мосы Сарсаз Баграш авылыннан 1918 ел. Карагыз әле нинди матур рәсем, нинди уникаль бизәк. Әйтәләр менә шушы баш киемнәре нәрсәдер аңлата дип. Менә бу киемне киленнәр кигәнме? Бу киемне яшьтәге ханымнар кигәннәр, кияүгә чыккан хатыннар кигән. Кияүгә чыкканчы алар ак калфак шашак кигәннәр, кызлар киленнәр. Кияүгә чыккач түгәрәк җаулык жапканнар башларына. Кияүгә чыгып 1 ел үткәннән соң, бәби тапканнан соң сүрәкә киеп, сүрәкә өстеннән яулык бәйләгәннәр. Менә бу хатын кызлар киеме. Менә еллар узу белән эс киемнәре бик үзгәрмәгән бугай.
Bular çünkü üz kolları bilen sokkan 36 yıl görəsizmi? Bu bir şın unikal, bu ekologический üzleri üstürgen, üzleri jiyip sokkan, üzleri yosagan, üzleri buyagan, üzleri tuqıgan materiallardan üz kolları bilen vручную, menalarını kol bilen nitkenler, tikkenler. Bu nasıl balalarınıqı? Şuna göre видимо tegenini saklangan, çünkü bu şın fabrичныйда түгел. Bu nerseni anlatı? Bu mu? Mine Красный угол. bu mine mında, mine bu mine bunun teri ortunda ikonu tura. Да. Mine mında pişmakta. Bu Полочка. onu motorlap, koklap, soklap tura. Bu üzerine göre ikonunun terinin bizelişi. Әміне сіздің үйде меңа қызық міне үйде қайсы иконаны көбірек қоялар керешінлер? İkonalar көп. Bizning kreşinlerde kübrek Nikolay Чудотворец. Ул менә kreşinlerde kübrek ул bizning saqlawchыбыз, яклаучыбыз булып. Nikolay Чудотворец, Никола бәйрәме, Күбесе кайсы менә безнең авыллар, күбесе Микола бәйрәме, престольный бәйрәм. Шул бәйрәмнәрдә бер-берсенә кунакка җиргәннәр, бер авыллар, бер икенче авылга барганнар, туганнары янына инде. Шулай итеп бәйрәм иткәннәр. Менә хәзер нинди бәйрәм сезнең әле кызлар әйткәннәр Покрау. иде? Покрау бәйрәме ул дини бәйрәме? Ну да, покров этот Казанской Божьей Матери. Укра ул бик дини бәйрәмдә түгел. Ул 14 октябрьгә туры килә. Ул элек керешеннәр язычествода булган вакытта алар аны уңыш бәйрәме итеп каршылаганнар. Керешеннәрдә бүтән бәйрәмнәр дә алар теге язычество календарына салынып, менә Тройсын бәйрәме, например, Троица, ул яфрак бәйрәме, кырышлары беткәч үткәрелгән. Петрау ул яз җәй бетеп, көзгә күчү, кыл урталай бәйрәм. Печән өсте. Уңышлар өлгергән, иртәгәдән уңышка чыгабыз дигән бәйрәм. Менә инде Покрау ул уңышларны җыйдык, яшәтәчләрне суеп пешерәбез, аш пешерәбез. Менә монда Покрау тагарагы бар, хәтта менә аны күрсәттеләр. Менә шушы Покрау, шушы тагаракта минем әби шундый киле белән кишер, шүгендер, шуларны итеп төеп, аны киндер аркылы салалар, ягына майса Покрау пироглары пешерәде. Покрау пирогы ул уңыш бәйрәме. Петрау ул yazdan җәйдән көзгә күчү бәйрәме. Тройсын бәйрәме ул уңышларны чәчкәннән соң җәйгә керү бәйрәме. Кулъяулыгызны күрсәтсәгез иде. Ой, ана кызларныкы менә тоже матур. Кемнәр шикте, үзегез шиктегезме? Үзебез шикте. Ай, нәрсә монда төшергән? Шикте. Безнең ансамбльдә җыручы Людмила. Мен Фәйзия, Сез кайдан? Зәйдән. Сез башкорт ханымы? Сез? Мен өзім Чуваш кызы. Керәшеннәр арасында тулып үстем, татарча укыдым. Бала чактан шигәргә бик яратам. Сез үзегез Зәйдә яшисезме? Зәйдә яшим. Зәйнең үзендәме? Зәйнең үзендә. Иске Зәйдә. Күрәм, менә бу кулъяулыкларны сез үзегез үз кызларыгыз белән чиккәнсез. Менә бала чактан ук мин шундый шигәргә ярата идем. Менә кияүгә чыкканда минем бер сондык приданием шигергән приданийларым бар иде. Сез ничә яшьтә кияүгә чыктыгыз? 22 яшь идем мин. Зәй шәһәрендә яшәй идегезме ул вакыт? Юк, Кайда? Чистай районында яшидем шагында. Сез кемгә кияүгә чыктыгыз? Керәшен егетенәме? Татар егетенә кияүгә чыктым. Безнең семья интернациональный. Кияүем урыс, киленем керәшен кызы, үзем чуваш кызы. Шуның хәле татарча әйбәт итеп сөйләшәсез. Татарча укыдым мин, 10 ел татар мәктәбендә укыдым. Әйтәләр, чуашлар арасында татарча белүчеләр күп дип. Дөрес, бик дөрес әйтәләр. Алар бит Бик дөрес әйтәләр. Чуашлар татар теленә тизрәк өйрәнәләр татар телен. Бәлки телләр охшаштыр. юк, шашты түгел. Юк. Димәк, алар акыллырак. Сез бу үзәккә кулъяулыклар гына алып килдегезме, сөлгеләрдәме? Сөлгеләребездә бар. Анда әйберләр бик күп музейда. Без үзебездә дә музейлар күп. Киленегез сезнең шикелле үк уңганмы? Үзем кебек уңган.
Şigerge yaratama. Şigerge de yarata, beylerge de yarata. Unuklarıma da şigip beylep kidire. Bütün Людмилa'ydı barısında beyliydi. Bağlarına da beyli, üzerine de beyli, gül beyli de o. Beyli. Beylev de Bu, şigide. şigüde bu kruklar gidenlerge beyli biz. Şular anarda kup kruklarında beyli. Siz mene Башкорт ханымы ничек керешин культурасына ияләшеп киттегез? Мен күйеуге шықтым Башқұрт малайына, Қазақстанда тұрдық. Қазақстаннан қайттым, сіңілім шында зәйдәш тұрадыр е. Сіңілім янына қайттым да, иттәшім шында Қазақстанда қалды, 2 қызым білен қайттым шында. Шында мен кеттім ансамбльге кіріп, кірешін ені. Динегез Дин Башқұрт. ислам. Татар. Әйе. Татар. Қызларым да ебет татарша сөйлешелер еді, қызларым да. Балаларыгызны татарчага өйрәтәсезме? Bileler, tatarça Bileler. bileler. Şu aşağıda anlaylar. Чувашча җырлап күрсәтә алмыйсызмы? Жүрсәйді. Әйдәгез, берәр Кай куплет. кай Ивана, магаймастан Ивана, кай Ивана, магаймастан Ивана, Иван бигих лайы хача тубаймастан иштанда, Иван бигих лайы хача тубаймастан иштанда. Нәрсәне аңлата ул? Bu dimlev jırı. Mene Ivan isimli yigitke bir kızını dimliler. Eyde dur. Ungan yigit Ivan şuna gına kiyege çıktı. Rayonda kulturada uyushgan. Endi ko'p yillar, 20 yillar ishlaymiz endi. Bütün festivallarda bir festivalda qatnashmaganini yerimiz yo'q degandek. Bütün rayonga qaragınca Zey rayonu kreşinler kübrek, ana даже столица деп жүрделер Зейні. Kreşinler столицасы, баш қаласы деп жүрделер. Ауыллар менә безнең районда 25 авыл, kreşin авыллары. 25 менә мен укыдым нидән. Тоже сезнең контакттан язылган. 25 авыл kreşin районда гына. Ну, если безнең где-то 50 мең кеше, ну менә жартысын, может даже больше жартысыннан да күбрәк. Kreşinler. Флора ханым. Benim garmuşu mene 20 gün ülgenme. Ну келдім енді. Урны җәннәттә булсын. Bizning bitinde elektrikten günde bana Ahmet'ine alayım onda kreşinler totarlar. Birge yerşiler onlar. Kreşinler kız kreşin yigitler totarlar totarlar kreşin kızlar ne şunu deyim. Bir to'g'risi g'oylar shekilli. Allohga shukr shunday totu. Biz mana mening o'zimning ko'pmagina do'stlarim Ahmet kreşin do'stlarim deb ular shu qadar ne. Keng ko'ngilli xalaqalar bilan yashaw ko'ngli shunday rahatlanasiz. Mana bugungi kunda shunday nindedir anlaşılmagan so'zlar bor. Kreşin, totar, işer deylar. Biz bit bir xalq. İsmim Fikret Bula. Fikret abi, siz Zeydenmi? Zey rayonu Yuqarı Nalim avulundan men. Ömür boyu kreşin arasında o'tkazishdan olay bizning ayrilib turgan yo'q. Biz ömür boyu birga. Өзімнің бірге шағында әбей пісірәді о пирогтарны мен ойлайдым нешеğinde кешірден пирог пішірәлер. Оның тәмлілігіне ғажайып. Әйінде ол балам пирогы, ол енді қызыл шегендір пирогы. Әйінде теге шекер шегендірі біздің зайықларында шекер шегендірі бар. Шунdan da пирог пішіргесін әйден. Неужели мұнdan көмішкегіне қоймайлар екен, мұнdan пирогта пішірәлер дейді. Шулай. Meslek bir güçlü benim. Çağırgan yerge var, koğan yerden git. Koğan yerden kaç. Dürüse bir olayı. Ben Zeyden o kilgen bir tane. Biz Zeyler. Tanıştırsanız idi үзегез белән. Biz Zeyden, min bütün ömrüm Zeyde öttü. O kreşinler bilen min bir matur dost yaşadım min rayın başlığının bir uzak yıllar orunbasarı bulup işledim. İsim familiyagыз ничек? Хузин Марсель Салихова.
Batullah bilen Savantuylarda sıraşarız Rabbit Efendi bilerdi. Her vakit dilimtede. Kızalaştım bizden kilin kireşin. Kızalarımız da kireşin şolay Allah. Şimdi bik tatu yaşayız 8 yıl mı ne? Nurbek'nin ilengenine Alyona deyen bizden kilinimiz yani en iyisi kızım diye bir de. Biz bir halk. Kireşin halkı var. Tatar halkı, Müslüman halkı. Lakin millet bir. Halk var, Mişer halkı var, Tipter halkı var. Tatar. Bütün şeyde onlar millet bular da. Çünkü Rus'un özünde de bir katsabı baranın, kirjagı baranın ime Ruslar. Hatta onlar birbirini anlamıyorlar da, dinleri de ayrı ime. Lakin onlar Rus milleti. Katsabı Ukrayna'da yaşıyor, kirjag, o Sibir'deki Staroverlar. Çünkü şuna göre kopatmaganda bu bir joylu hal etiladigan şekilde. Mana bu mesele daima var anın türlüsü, var milletçisi anın teki Tatar Müslümanında da var, bir şehrinde Tatar'ın da başka tüsünde var imi. Lakin onu joylap kına uzarga gerek, belki köpürtmesge gerek. Şuna göre biz bir tatu yaşıyoruz. Yani irtega konakka var özel kulalarga, yana yurt kutlarga. Көрәм монда Керәшеннең яшьләрендә һәм күрәм Туган айлар газетасының мөхәррире Юлия Туташны исәнмесез? Саумысыз? Әйе, сез дә бит инде хаулармысыз дип исәнләшәләр, шулаймы? Әйе, арулармысыз? Ару гына торасызмы дигән. Ни хәлдә торасыз дигән сүзләр. Керәшеннәр турында язучы бердән-бер газета булып барабыз. Һәм үзебезнең газетабызда үзебезнең халкыбызның бәйрәмнәрен, юлаларын, кызганычка каршы юлалар инде онытылып барыла. Яшьләргә тапшырырга тырышабыз. Арулармысыз? Мин дөрес исәнләштемме? Сез bunday konsertlarga, bunday чараларга йөрисезме, яшьләр? Тырышабыз. Сез үзегез кайдан? Кукмара районыннан. Кукмарада керәшеннәр күпме? Кукмарада безнең 7-8 авыл бар, ялгышмасам. Сез кем? Мин балык мистәсеннән. Исемнәрегезне әйтмәдегез. Ксения. Ксения, Вероника. Балык пистәсендә дә бармы сезнекеләр? Бар, 6-7 керәшен авыл бар шулай. Сез кайсы авылдан? Мин Кашчала авылыннан. Ничә анда кеше яши? Biz тирәсебездән артыктыр бәлки. Сез Казанда укыйсыздыр инде шулай. Казанда 3-нче курста укыйм. Кайсы институтта? Энергоуниверситетта. Сез? Мин укыйм да эшлим да Казанда шулай. Бу егет кайдан килгән икән? Минем исемем дә Алексей була. Мин Керәшен яшьләр оешмасының җитәкчесе булып инде 2нче ел буе эшлим. Мин үзем Кукмара районында, Шевша кебегендә. Кукмара районында дөрес 7-8 Керәшен авылы бар. Мин үзем Паршур дигән авылдан. Паршур инде ул теге переводы 2 шишмә дип атала. Безнең күбрәк күршеләребез удмуртлар. Шуңа күрә безнең теге авыл исемнәре дә әзрәк кенә удмуртлар белән бәйле. Biz indi яшьләр белән безнең теге традиция бәйрәмнәребез бар. Вот узак тормый Покрау үтәчәк безнең. Мине Покрау бәйрәменә чакырасызмы? Обязательно 14 октябрь көнне. Ул кайда узачак? Ул Дом дружбы народов Татарстана сәхнәсендә. Biz Керәшеннәр православиедә имегез. Ләкин православие урыслар дип әйтсәләр дә, бездә бу дин мәҗүсилек белән баетылган.
Ул нәрсәдә чагыла? Мәҗүсилек элементлары. Мәсәлән, мин сезгә әйтәм, Пасхада күкәй җыю, кызыл күкәй җыю. Бу мәҗүсидән калган нәрсә. Шулай ук үлгән кешенең кабере өстенә барып, ашамлыклар алып бару, бу тоже мәҗүсидән калган нәрсәләр. Ә сез зиратта кабергә нәрсәләр куясыз? Ризыклар нәрсәләр? Таба исе чыгарган әйберләр, Ул нәрсә өчен кирәк? ризыклар, менә ашысы килеп ятмасын, ашысы килгән әйберсен ашасын дип теләк әйтеп, шулай куябыз. Ә менә ислам динендә инде дуга укыйлар. Сездә дуга укулармы? Иман әйтәбез, без иман әйтәбез дибез. Атаның, улның, сәтитының дигән иманда укыйлар. Дөрес диннең символы дигән иманда укыйлар. Иконага силгеләр эленгән. Бу нәрсәне аңлата? Бу шешәүник. Һәр керәшен авылында шундый табыну урыны бар. Бу бигрәк тә авылдан чыгып китә торган улы юллар башына куела, изге шишмәләр яки кайчандыр булып та җимерелеп киткән, җимерелгән ширкәүләр яки иконалар табылган урыннарга куела. Монда кешеләр, мәсәлән, авылдан чыгып киткәндә куелган шешәүниккә кешеләр урыс авылларында бар бу поклонный крест дип атала. Ул урыс авылларында менә мондай сөлгеләр белән, бистәләр белән, иконалар белән куелмый. Бу шулай ук керәшеннәрнең мәҗүсилектән калган табыну элементлары. Табынып, үзеннән нәрсәдер әйтеп, шунда элеп калдыра. Кемдер акча калдыра, кемдер нәрсәсендер элеп калдыра. Ни өчен? Теләкләр тормышка ашыр өченме? Әйе, теләкләр тормышка ашыр өчен һәм үстәге булган кешеләрне булган кешеләргә рәхмәт әйтеп, аларны куандыру өчен.